Япония белән сугышны булдырмый калган татар. Бүген Мәскәүдә танылган разведчик Исхак Әхмәровка һәйкәл ачтылар. Якташыбыз заманында Төркия һәм Кытайда эшләгән. 1942-45 елларда АКШта легаль булмаган резидентураны җитәкләгән. Совет разведкасы тарихында иң уңышлы операцияләрнең берсе дә Исхак Әхмәров исеме белән бәйле. Кем турында иң яшерен татар кешесе диләр. В Америке есть устоявшееся выражение «шпион из Москвы». Бу сүзләр атаклы разведчик Исхак Әхмәров турындагы документаль фильмнан. Аның исеме безнең илдә әле үзе үлгәннән соң да сер итеп саклана. Әмма интернетта инглиз телендәге сайтларда Әхмәров турында йөзләрчә материал табарга мөмкин. Аларны Юнг, Альберт, Билл Грейнк, Майкл Грин, Мэр сүзләрен кертеп эзләргә кирәк. Шуларны укыгач, Исхак Әхмәровның Икенче бөтендөнья сугышы чорында иң нәтиҗәле эшләгән разведчик булуына шик калмый, дип яза татар дипломаты Йолдыз Хәлиуллин. Все эти э, вещи, они говорят о том, что человек, во-первых, сам такой уникальный и был, воспитывался в такой среде. И мы гордимся этим человеком. Әхмәров кебекләрне яшерен фронт каһарманнары дип атыйлар. Эшләре шома барса, батырлыгын дөньяга чыгармыйлар. Әхмәров исеме Зорга, Абель, Филбилар белән бер рәттә йөрсә дә, Исхак әфәнде турында россиялеләр соңрак ишетте. Такого у нас высокого уровня. Андый югары дәрәҗә әзерлекле разведчиклар бүтән булмаган дияргә була. Үземә дә чит илләрдә эшләргә туры килгәнлектән, ышандырып әйтәм, аның дәрәҗәсендә эшләүчеләр сирәк. Өстәвенә ул легаль булмаган разведка белән шөгыльләнгән. Исхак Әхмәров татар гаиләсеннән. Берничә айлык чагында әтисез кала. Әнисе аның белән Казанга кайтып китә. Исхак Әхмәровның шәхес буларак формалашуы Казан белән тыгыз бәйләнгән. Монда ул урта белем ала, партиягә керә, халык депутатларының Казан Советы депутаты итеп сайлана. Ә бу бинада Исхак Әхмәров 1920 нче, 1921 елларда яшәгән. Жуковский урамындагы дүртенче йорт фасадында хәзер менә шундый элмә такта тора. Бүген Казан урамнарының берсе разведчик Әхмәров исемен йөртә. Дөрес, бу тирәдә яшәүчеләр аның турында аз белә булып чыкты. Бәлки ул герой, бәлки солдат булгандыр, төгәл әйтә алмыйм. Бөек Ватан сугышында катнашкан дип беләм, эшчәнлеге разведка белән бәйле булган бугай. Казаннан соң югары белем алыр өчен Исхак Әхмәров Мәскәүгә юл тота. Университет тәмамлагач, Истанбулда генераль консул булып эшли. Гадәттә, стажердан бу дәрәҗәгә менәр өчен дистәләрчә еллар кирәк булса, Әхмәров бу юлны өч елда узган. Аның разведка эшчәнлеге Төркиядә башланган, Кытайда, АКШта дәвам иткән. Япониядә Ерак Көнчыгышта сугыш башласа, Советлар Союзына каршы. Советлар Союзын бетереп ташлыйлар. Менә шушындый уйдан чыгып, Исхак Ахмировның башына шундый план килә. Японнар белән Америка арасында конфликт китереп чыгарырга. Әгәр дә японнар белән Америка арасында конфликт килеп чыкса, алар үзара сугыша башлыйлар һәм японнар инде безнең илгә каршы, Советлар Союзына каршы сугышырга кермәскә мөмкиннәр. Исхак Уайт белән очрашуның бөтен нечкәлекләрен берәмтекләп күздән кичерде. Кайда очрашырга, очрашу турында ничек сөйләшергә? Бу, Рафис Корбановның Әхмәров романыннан. Япония белән сугышны булдырмый калган татар егете каршында Берия дә көчсез булган дип сөйлиләр. Татарлыгын ул өстен куя. Без, ди, паспортта барыбыз да татар булып язылган, дип әйткән иде. Аннан соң, белмим, үзгәргәнме, юкмы, анысын мин әйтә алмыйм. Менә шул Маргаританың әйтүе буенча ул шулай. 1920 нче елда Учредительный съезд Советов Татарской ССР бул, шушындый съезд булган һәм ул съездда ул кунак буларак катнаша. Разведчикның кызы музейга әтисенең бер чемодан әйберләрен тапшырырга ышандырган. Бәлки шуннан соң бу экспонатлар күргәзмә генә түгел, музей ачарга да җитәр. Рәмзилә Гафиятуллина, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.